Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Сез Яңа гасыр телеканалында Татарча диктант проектын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Узган ел Татарча диктант акциясе онлайн форматта беренче тапкыр үтте. Һәм диктантны бөтен дөнья буйлап 378 875 кеше язды. Әлеге диктантны язар өчен бөтен дөнья буйлап 2300 мәйданчык оештырылды. Бүген исә без диктантны онлайн форматта Татарстан Республикасының Милли китапханәсендә язачакбыз. Хәзерге вакытта без Татарстан Яңа гасыр ТНВ Планета телеканалларында туры эфирны башлап җибәрәбез. Бу минутларда безне бөтен дөнья татарлары карый һәм һәр теләгән кеше онлайн диктант акциясенә килеп кушылып, үзенең көчен сынап, белемен тикшереп карый ала. Шулай ук быел беренче тапкыр сез диктантны гаджетларыгыз аркылы клавиатура ярдәмендә дә яза аласыз. Моның өчен түбәндәге сайтка рәхим итегез. Акцияне оештыручылар: Бөтендөнья татар яшьләре форумы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Казан федераль университеты, Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе. Татарча диктант акциясе 2015 елдан бирле уздырыла килүче, татар телен үстерүдә зур йогынты ясаучы масштаблы акцияләрнең берсе булып санала. Татарча диктант Бөтендөнья татар яшьләре форумы, Бөтендөнья татар конгрессы Халыкара берлеге башкарма комитеты, Идел буе федераль университеты, Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе ярдәме белән оештырыла. 2014-2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасының башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла башлады. Беренче тапкыр Татарча диктант акциясе 2015 елда Бөтендөнья татар яшьләре форумы, креатив татар активистлары инициативасы белән уздырылган булса, 2020 елда акция 22 ил һәм Россиянең 50гә якын төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашында узды. Нәтиҗәдә Татарча диктант аудиториясе бөтен дөнья буйлап 800 мең кешедән артып китте. Диктант өч этапка бүленеп яздырылачак. Беренче диктант Татарстан Республикасы өчен, икенче диктант Россия төбәкләре өчен һәм өченче диктант чит илдә яшәүче милләттәшләребез өчен каралган. Татарстан төбәкләре өлешенең студия кунаклары белән танышыйк. Васил Шәйхразиев, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе. Васил Гаич, соңгы тапкыр диктантны кайчан язганыгыз исегездәме? Бәлки ул мәктәптә укыганда булгандыр инде. Шуңа күрә менә ныклап үземнең хәтерләр белән әйләнеп кайтканда, менә шушындый темага, шушындый фәннән дип әйтеп булмый. Шуңа күрә булгандыр инде үз вакытында. Ә ничәлеләргә язадырыгыз? Беләсезме, минем укуым бик тәртипле иде, шуңа күрә урта балл да 4-тән артык иде, шуңа күрә күп кенә фәннәрдә минем 4-тә 5 иде. Шуңа күрә татар теле белән, урыс теле буламы, теге фәннәр ягындамы, шуңа күрә мин тырышып укыдым. Ну, алайса бүген берни проблемасы язачаксыз инде, Алла бирсә. Карап бетерәбез. Васил Гаич, ә татарча диктант акциясе турында гомумән сорыйсы килә, сезнең фикерегез? Менә без инде милләт дигәндә иң беренче татар милләте турында әйтәбез инде. Хактан да менә язар өчен, укыр өчен, фикер йөртер өчен, сөйләшер өчен безгә барыбер белем кирәк. Татар телен уку, татар әдәбиятында сөйләшү бик мөһим. Менә диктант дигәндә ул һәрвакытта да шуны да күрсәтә белә бит инде. Менә безнең күп кенә милләттәшләр яки бүтән милләт кешеләре татарча бик матур сөйләшәләр яки бик матур булмаса да бары сөйләшергә тырышалар. Ләкин без әйтәбез инде, үзебезнең телне чаллар өчен, фикер алып барыр өчен, менә язган китапларыбызны, журналларыбызны, газетларны укыр өчен милләттәшләр һәм бүтән милләт кешеләре, әгәр дә Татарстан яшәгәндә татар телен белүчеләр өчен алар инде уку да белергә кирәк, яза да белергә кирәк, сөйләшә дә белергә кирәк. Шуңа күрә безнең өчен ул бик мөһим. Һәм инде хактан да менә ул татарча диктант сан язучыларын карасаң, сөбханалла, Ел саен арта ел баралар. саен берничә тапкыр артып баралар һәм инде менә соңгысы былтыр без инде теге пандемия булгачтын онлайн форматка күчкәчтен интернет аша, телевидение, радиолар аша һәм кесә телефоны, кәрәзле телефоннар дип әйтәм инде, аннан да язырга мөмкинлекләр тудыргачтын теләүчеләр саны бермә-бер артты. Менә бүгенге көндә без инде күп кенә өлкәләрдән җитәкчеләрнең хатларын алабыз. Без аларга ярдәм итү турында сораган идек, үзем имза белән җибәргән идем. Алар барсы да шатланып, рәхәтләнеп безгә ярдәм итәргә телиләр һәм мәдәният министрлыклары, мәгариф министрлыклары, мәктәпләрдәме, үзәкләрдәме безгә бүлмәләр биреп, шундый мөмкинлекләр бирәләр. Ләкин менә инде теге һәрбер кешенең үзенең мөмкинлекләре бар. Килә аламы, килә алмыймы, еракмы, ерак түгелме? Менә ул безнең зур теге авырлыкларның берсе иде. Ә менә былтыр онлайнга кереп киткәчтен кешеләр машинада бөкедә утырганда да язырга була, кабинетта да язырга була, кафеда да язырга була. Менә шундый мөмкинлекләрне тудыргачтын халык саны бермә-бер артты. Без әйтәбез инде, былтыр безнең 380 меңләп кешебез яздылар. Шундый, ә без быел куйдык инде миллион. Татарны шушы диктантка чакырып, уңай шартлар тудырып, шундый мөмкинлекне бирергә. Һәм менә без карадык та инде хактан да вакыт буенча, көннәр буенча чит илләрдә, өлкәләрдә бәләкәй генә авырлык туа. Без инде һәрвакытта да шимбә көне яздыра идек. Кайвакытта шимбә кеше әйтәләр, без бара алмыйбыз ди, без ди бакчага китәбез ди, безнең җирдә интернет юк ди. Ә безнең илдә ул вакытта ял көне, безгә килергә ярамый, биналар бикле дигәчтен, шуңа күрә без инде быел 3 көнгә бүлдек. Җомга, шимбә, якшәмбе. Шул ук вакытта халкыбызга уңайлы булсын өчен шушы көннәрне өлкәләр аша, илләр аша бүлеп күрсәттек. Ләкин бу уңайлык булса да, безнең татар кешеләре яки бүтән милләт кешеләре дә һәр көнендә килеп яза алалар. Бер генә тапкыр язырга була. Һәм анда 3 текст булгачтын, әгәр дә миңа кызыксынлык тудыра икән, мин аны 3 көндә яза алам. 3 теманы да яза алам. Шул ук вакытта син инде сан алу буенча бер генә тапкыр керә аласың. Кайбер сайтерлар, әһә, болар остарганнар. 3 көн яздык та, 3 көн яздык та, әйе, 3 көн кердек. Юк, аның берсе генә керәчәк. Ләкин без аңа милләткәшкә күрсәтә алабыз. Менә Татарстан өчен, Башкортстанда яшәүче татарлар өчен тема безнең иң теге таләпле килеп чыга. Бүтән өлкәләр өчен инде без бәләкәй генә аларга мөмкинлек бирәбез җиңелрәк текст белән, ә чит илләргә инде анда җиңелрәк килеп чыга. Шуңа күрә менә син 3 менә шушы 3 көнендә язып, 3 текст белән 3 төрле билге ала аласың үзеңә. Үзеңнең белемеңне сынап карый аласың, гомумән, ни дәрәҗәдә син яхшы беләсең татар телен. Һәм әйтәсебез килә инде, менә шушындый без бит инде диктант язганнан соң милләттәшләр белән, актив белән, җитәкчеләр белән сөйләшәбез. Менә ничек итеп җиңелрәк язырга була. Ничек итеп сезгә уңай шартлар тудырырга тиеш дип әйтәбез. Менә быелгы безнең тәкъдим иткән формат бу инде менә иң зур тәкъдимнәрнең һәм мөмкинлекләрнең берсенә менеп җиттек. 3 көн дәверендә 3 тема белән һәм һәрберсендә дә катнашырга була. Илшат Әминов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры. Илшат Юнусович, узган елны беренче тапкыр онлайн форматта диктант язып карадыгыз. Нәтиҗәләр белән таныштыгыз, ничәлегә яздыгыз? Нәтиҗәләр белән таныштым, үземдә булсын, чөнки беләсезме, менә без инде рус мәктәбендә укыдык, анда күбрәк сөйләшергә өйрәндек. Менә мин теге татар телен табигый беләм дип әйтер инде, авылга кайтып. Менә беләсезме, диктант язганда грамматика кирәк икән. Телнең ничек менә төзелешен, нигезе кирәк, әйе, менә бөтен җөмләләрнең төзелеше ничек, анда падежлары ничек, менә шул әйберләрне барысын да белергә кирәк, чөнки менә мондый белемнәр җитми. Менә аның өчен хәзер инде теге яңадан мәктәпкә кереп булмый, укырга кирәк. Менә татар китапларын укый башласаң, ул теге грамматика әйберләре сиңа теге подсознаниега кереп ята. Шуңа күрә менә укырга кирәк, гәзитләр укырга кирәк, китаплар укырга, мөһим китап укырга кирәк, чөнки янсыз татар телен яхшы итеп аңлап һәм яхшы итеп сөйләшеп тә булмый. Дөрес, 100% сезнең белән килешәм. Ә менә бу татарча диктант акциясенә гомум алганда, аның тенденциясе турында нәрсә әйтә аласыз? Кирәкме ул? Тел үсешендә нинди роль уйный? Беләсезме, тел саклауда бик роле бик зур, чөнки менә без бит кайвакыт теге һаман миңа күп кенә минем коллегалар әйтәләр, әйдәгез гади телдә сөйләшик, әйдәгез менә шәһәр телендә сөйләшик. Анда бит инде рус сүзләре дә бар, төрле сүзләр, теге яңа топонимлар да бар, яңа теге гади генә кыска җөмләләр. Әйе, гади генә кыска җөмләләр һәм чыктым аркылы күпер дә бар, барысы да бар. Әйдәгез шул телдә сөйләшик дип әйтәләр. Юк, ярамый. Чөнки без менә татар теленең үзенчәлеген һәм аның байлыгын югалтсак, аннан соң бит инде телнең дә кирәге юк. Анасы бит әллә инде теге эрзас телдә сөйләшә башласак, бетте. Аның байлыгы бит, ул бит культураны саклый. Чөнки бу телне сакламасак, культураны да саклап булмый. безнең тарихны да саклап булмый. Менә шулай. Шул шул хәтле бәйләнгән бит инде. Шуңа күрә теге русча әйткәндә инде упрощать нельзя. Төрле булырга тиеш, бай булырга тиеш. Бай булгач инде ул э, гади генә булырга берничек тә мөмкин түгел. Алайса бисмиллаларыбызны әйтәбез дә язабыз. Быел да язабыз. Быел да язабыз. Бүген быел яхшырак булырга тиеш дип саныйм. Карарбыз. Карарбыз. Ленария Мөслимова, Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе. Ленария, безнең э, тамашачыларга, безнең белән хәзерге вакытта диктант язучыларга татарча диктант акциясенең концепциясе турында сөйләп кит әле. Чыннан да, быел без концептуаль яктан да килдек әлеге чарага. Э, бер тел һәм дүрт графика дип атала. Чөнки татар алфавиты, ул бит инде безнең көннәргә хәзер кириллица хәрефләре белән килеп җитте. Э, үз тарихында татар язуы дүрт тапкыр алышынган. Шуңа күрә инде бу татар язуының тарихына кайтып калу. Менә без күп кенә күрәбез, әбиләребезнең фотографияләре дә гарәп имласында язылган, әмма ләкин без аны укый алмыйбыз. Шуңа күрә без инде таныту, яшьләргә тагы да популярлаштыру ягыннан шушы концепцияне чыгардык. Шулай ук без 24 сәгать дәвамында кулларда безнең смартфон. Шуңа күрә самолетта очып китеп барганда да кесә телефонын чыгарып, татарча клавиатурасы аша диктантны инде шундый онлайн рәвештә язып булуы быел, мин уйлыйм, тагы да күбрәк кеше җәлеп итер. Чөнки без диктантны 6 ел элек уздыра башлаганда 200 кешедән башлаган идек. Шуннан бу шундый позитив чарага, акциягә әверелде. Чыннан да географиясе елдан-ел киңәя һәм саннары да аның геометрик прогрессиядә үсеп бара. Кушылыгыз безгә, дуслар, кушылыгыз менә хәзер үк безнең белән берлектә диктант яза аласыз. Хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, дуслар, туган телебезне сөюче кардәшләребез! Менә бер ел узып киткән, без тагын сезнең белән татарча диктант язарга утырабыз. Сезнең белән бергә республикабызның җитәкчеләре, җәмәгать оешмалары вәкилләре дә килде. Мин аларны өстәл янына чакырам. Рәхим итегез. Әйдәгез. Әссәләмү галәйкем. Әйдәгез. Ва галәйкем әссәлам. Исәнмесез, исәнмесез. Хәерле көннәр. Шулай булсын, шулай булсын. Бүген э, биредә Татарстан Республикасы өчен э, диктантны э, татар әдәбияты белгече, Казан федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин укыячак. Рәхмәт. Билгеле булганча, күренекле әдибебез Гомәр Бәширов сүзләренә мәшһүр композиторыбыз Сара Садыйкова Җидегән чишмә дигән җыр язды һәм бу җыр инде ничә дистә еллар буена безнең халкыбызның иң яраткан әсәре буларак яңгырый. Гомәр ага Бәширов шушы җырның ничек тууы турында үзенең хатирәләрен язып калдырган. Чишмә моңы ничек җыр булды дип атала ул. Бүген шушы әсәрдән бер кечкенә генә өзек тәкъдим итәбез. Башта мин аны укып чыгам. Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән баетылганнары гына озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Өч-дүрт көн буе Аккош күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Шулай уйлана, эзләнә, дулкынлана торгач, тора-бара бер җыр тулаем пәйда булды. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән, җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән баеткан иде. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шулкадәр көчле тәэсир итә икән? Югыйсә, болай карауга гади генә сүзләр бит. Чыннан да, гади генә сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез, без китәбез ерак илләргә. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу, авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да, җаннарны тетрәтеп җибәрә. Кем белә, бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Менә шушындый бик матур текст. Игътибар иткәнсездер. Җиңел түгел, җиңел түгел. Түгелме? Юк, җиңел түгел. Игътибар иткәнсездер, кайбер авыррак сүзләр дә очрый. Менә аларга игътибар итик әле бергәләп. Мәсәлән, тәэсир итә дигән сүз бар. Тәэсир, ягъни йогынты ясау, йогынты ясый дигән сүз. Менә монда кыенлык тудыра уртадагы э авазы. Ягъни тә дип әйтәбез дә, электр дигәндәге э авазын куябыз. Һәм инде сир дип язып бетерәбез. Тәэсир. Ягъни уртада электр дигәндәге менә шундый э хәрефе була. Фәкать. Фәкать. Бу алынма сүз. Алынма сүзләр гадәттә бездә сингармонизм законына буйсындырып кабул ителә. Ләкин бу очракта алай түгел. Фә, ягъни беренче иҗектә ә, ягъни нечкә ә, ә икенче иҗектә а, фәкать, әйе, ягъни һәм инде ахырда әлбәттә нечкәлек билгесе. Ә дип языр идем. Әйе. Пәйда дигән сүз кыенлык тудырырга мөмкин. Бу барлыкка килә, күз алдына килә дигән мәгънәне белдерә. Менә монда да шул сингармонизм законы сакланмаган алган вакытта беренче иҗектә ә, икенче иҗектә а авазы языла, хәрефе языла. Пәйда. Мөрәҗәгать. Мөрәҗәгать сүзе дә кыенлык тудыра кайчакта. Монда инде беренче иҗектә ө мөрәҗәгать, аннан ике иҗектә ә, соңгы иҗектә а авазы һәм ахырда нечкәлек билгесе. Газиз. Бу да алынма сүз. Беренче иҗектә а авазы яңгырый, икенче иҗектә и, нечкә и, газиз. Әйе. Шул кадәр. Бу сүз ничек авырлык тудырырга мөмкин? Аерым языламы, әллә кушылыпмы? Шул кадәр. Кушылып языла бу очракта. Шул кадәр. Һәм шаят сүзе дә, минемчә, бераз кыенрак булырга мөмкин. Шаят. Монда инде ша авазыннан соң а, аннан соң инде ярты дигәндәге я, т һәм нечкәлек билгесе белән тәмамлана. Шаят. Менә шушындый Шаят мәгънәсе ничек була? Әйе, шаят ул мөгаен дигән сүз. Мөгаен. Әйе, мөгаен. Шаят. Әйе, мөгаен. Менә шушы сүзләргә игътибар ителде. Бүтәннәре, минемчә, таныш сүзләр. Һәм инде әйдәгез эшкә керешик, ягъни яза башлыйбыз. Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, әмма аларның халык күңеленнән нур алып, Тирән тойгылар белән баетылганнары гына. Тирән тойгылар белән баетылганнары гына озын гомерле була. Озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Ничек табарга? Сорау. Өч-дүрт көн буе Өч-дүрт көн буе Аккош күле урманнарында Аккош күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып фәкать шул хакта уйланып дулкынланып йөрдем. Шулай уйлана, эзләнә, дулкынлана торгач, шулай уйлана, эзләнә, дулкынлана торгач, Тора-бара бер җыр тулаем пәйда булды. Тора-бара бер җыр тулаем пәйда булды. Пәй. Тулаем ничек? Тулаем пәйда булды. Пәйда булды. Пәйда. Пәйда дигән сүз. Пәйда. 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 Әйтте бит инде. Әйе. П Ә И Д А. Барлыкка килде дигән сүз. Пәйда булды. Пәйда булды, әйе. Барлыкка килде, әйеме? Әйе, барлыкка килде дигән сүз ул. Тулаем бер җыр Пәйда. Бер җыр тулаем пәйда булды. Бер җыр тулаем пәйда булды. Бер җыр тулаем пәйда булды. Ягъни барлыкка килде. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы Аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Музыкага салырга кирәк иде. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Музыка язуны үтенеп. Әй, үтенеп. Сүзләргә музыка язуны үтенеп, Сара ханым. Сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Хәзер ашыкмагыз. Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә Сара ханым бу көендә Сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Тагын бер гафу итегез. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр. Туктагыз, җырны. Җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән баеткан иде. Яңа хисләр, кичерешләр белән баеткан иде. Өлгердекме? Хәзер. Кичерешләр белән баеткан иде. Баеткан иде. Әйе. Булды. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шулкадәр көчле тәэсир итә икән? Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шулкадәр көчле тәэсир итә икән? Ни сәбәпле шулкадәр көчле тәэсир итә икән? Югыйсә, болай карауга гади генә сүзләр бит. Югыйсә, болай карауга гади генә сүзләр бит. Чыннан да гади генә сүзләр. Чыннан да гади генә сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез. Сез каласыз инде, без китәбез. Без китәбез ерак илләргә. Без китәбез ерак илләргә. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы хатынын, Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, Егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, Егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Читкә. Читкә эш эзләп. Эш эзләп. Китәргә мәҗбүр булган. Мәҗбүр. Мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере, димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә. Үзәкләрне өзә. Йөрәкләрне сыкрата торган. Йөрәкләрне сыкрата торган. Аерылышу сагышы белән йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Кавышу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу, элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш. Канга сеңеп калган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш. Әнә шул моңсу авыр сагыш. Әнә шул моңсу авыр сагыш. Сагыш. Җыр ахырында. Моңсу, моңсу. Моңсу авыр сагыш. Бу һаман бер җөмлә бит әле. Бер җөмлә, озын җөмлә бу. Авыр сагыш. Моңсу авыр сагыш. Җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да, җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да. Хәзер дулкын дулкыннары тагын бер дулкыннарыдай. Җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да. Актарылып, актарылып, актарылып килеп чыга да. Җаннарны тетрәндереп җибәрә. Җаннарны тетрәндереп җибәрә. Кем белә, бәлки ул, кем белә, бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Чишмәләребез. Чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Әү, әверел, әверелгәндер. Әверелгән. Уа аша. әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Әйе. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте, бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Тәмам булды. Хәзер инде Ансын да язабызмы? Әйе, башыннан ахырына кадәр укып чыгам. Менә укыган вакытта интонациягә игътибар итәргә тырышыгыз, чөнки анда пунктуация билгеләренә әйе, ишарә булачак. Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән баетылганнары гына озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Өч-дүрт көн буе Аккош күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Шулай уйлана, эзләнә, дулкынлана торгач, тора-бара бер җыр тулаем пәйда булды. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен, аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән баеткан иде. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шулкадәр көчле тәэсир итә икән? Вопрос. Югыйсә, болай карауга гади генә сүзләр бит. Чыннан да, гади генә сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез. Без китәбез ерак илләргә. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да җаннарны тетрәндереп җибәрә. Кем белә, бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минемчә, һәммәбез дә яхшы итеп язды. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик нәфис укыдыгыз. Бик зур рәхмәт. Фуат әфәнде, укыганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Икенче тапкыр инде икенче ел рәттән безгә килеп, безнең проектта безнең белән бергә булганыгыз өчен. Хөрмәтле кунаклар, диктантны җыябыз. Безнең белән язылган диктантыгызны тикшертер өчен сезгә татарча диктант акциясенең иң якын мәйданчыгына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Диктантларны кая, ничек җибәрәсен, тулырак мәгълүмат диктант нокта татар сайтында. Шулай ук сезгә уңайлырак булсын өчен белешмәләр өчен телефонны да күрсәтәбез. Узган ел Татарча диктант акциясендә 30 ил һәм Россиянең 50-гә якын төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашты. Татарстанның барлык районнарыннан 100 меңнән артык кеше диктант язды. Бүген дә төрле илләрдә яшәүче милләттәшләребез безнең белән элемтәдә. Австралия, сүз сезгә. Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Австралиядән, Аделаида шәһәрдән сезгә зур кайнар сәламләр юллыйбыз. 2021 елда Аделаида Австралия татарлары татарча диктант язаячак. Кушылыгыз, бергәләшеп татар телебезне камилләштерик. Шулай ук бүген безнең белән элемтәдә Кыргызстан. Бөтен дөньяда яшәгән татарларына, Кыргызстан татарларыннан кайнар сәлам юллыйбыз. Без ел саен шул диктантка кушылабыз. Быел да без әзербез диктантны язарга. Барыгызга да уңышлар телибез. Бергә булыйк, бергә булыйк. Кыргызстан, рәхмәт сезгә. Канадага күчәбез. Дуслар, дөнья күләм татарча диктант акциясе быел 6нчы тапкыр узачак. Җир шарында энҗе бөртекләре кебек сибелгән милләттәшләребез ел саен татарча диктант язалар. Без дә Канаданың Монреаль шәһәрендә яшәүче милләттәшләр татарча диктант язабыз. Сез дә кушылыгыз. Германия татарлары шулай ук безнең белән бергә татарча диктант акциясен уздыра. Сәлам, дуслар. Минем исемем Алсу, мин Бавариядә яшим. Германиядә татарлар күп. Берлин татар яшьләре, татарлар Дойчланд, татар хатын-кызларының Ханым берлеге оешмалары эшли монда. Алдагы елларда без Германиянең баш каласы Берлинда, музыка шәһәре Лейпцигта, финанслар үзәге Франкфуртта җыелып татарча диктант яздык. Бу елда да катнашачакбыз. Бу чара дөньяның төрле-төрле тарафларында яшәгән татарлар өчен берләшү мөмкинлеге. Менә шулай чит илләрдә яшәп ятучы милләттәшләребез дә һәр ел безнең белән элемтәдә. Ә без татарча диктант акциясен алга таба дәвам итеп икенче өлешкә Россия Федерациясе төбәкләренә күчәбез. Россия Федерациясе төбәкләре өчен әзерләнеп куелган диктант текстын безнең белән язачак кунакларыбыз. Илсия Бәдретдинова, татар эстрадасының танылган артисты, татар җыры, милли премияләре лауреаты. Ризәлә Исмәгыйлева, Тәртип радиосының җитәкчесе, күп тапшырулар авторы, алып баручы. Раил Нургалиев, татар милли көрәше, билбау көрәше буенча Россиянең һәм Татарстанның атказанган спорт остасы, 10 тапкыр дөнья, 16 тапкыр Россия чемпионы. Фирдүс Салихович, бүген сез Россия төбәкләре өчен нинди текст укыячаксыз? Нинди әсәрдән өзек? Без бу диктантка Ибраһим Сәлаховның Томаннарга төренгән яшьлек турында романыннан өзек сайладык. Менә Россия төбәкләрендә татарлар бик күп яши, ләкин аларның татар телләре теге барысыныкы да яхшы дип әйтеп булмый. Төрле өлкәләрдә, төрле дәрәҗәдә дип әйтик, белем дәрәҗәсе, татар телен белү дәрәҗәсе. Ничек уйлыйсыз, бу текст авыррак түгелме алар өчен? Юктыр, бердән ул бер бит текст, 191 сүз. Бар инде анда катлаулы сүзләр, мәсәлән, ниһаять, әмма аны чит төбәкләрдә түгел, кайвакыт үзебездә яшәүче татарлар да бик белеп бетерми инде. Менә фаэтон безнең татар теленә читтән кергән сүз буларак. Без аларның барысын да баштан хәрефләп диярлек әйтәчәкбез. Шуңа күрә куркырга кирәкми. Матур иттереп, ашыкмыйча гына текстны укып, һәркемгә үтемле иттереп әйтергә тырышачакмын. Һәм иманым камил, безнең тамашачылар, алар ялгышлыксаларсыз язып чыга алыр дип уйлыйм. Бернинди катлаулы әйбер дә юк. Уңышлар телик алайса, уңышлар телик безнең студиягә килгән кунакларыбызга һәм уңышлар телибез сезгә, кушылыгыз. Кунаклар студиядә үз урыннарын алды. Бүген сезгә татарча диктантны Татарстан телерадиокомпаниясенең директоры, экс-диктор Фирдүс Гыймалтдинов укыячак. Каршы алабыз аны. Исәнмесез. Исәнмесез. Фирдүс Салихович. Хәерле көннәр. Сезне калдырам аудитория белән. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез. Бездә биредә утыручы безнең милләттәшләребез, онлайнда караучы милләттәшләребез. Бүген мин сезгә Ибраһим Сәлаховның Томаннарга төренгән яшьлек турында дигән романыннан өзек укырмын. Мин башта сезгә текстны тулысы белән укып чыгармын, аннан соң инде без әкренләп юллар буйлап яза башлауга керешербез. Ибраһим Сәлахов. Томаннарга төренгән яшьлек турында. Ниһаять, кемдер кычкырды. Казан! Мин, сәндерәдән очып төшәрдәй булып, башымны күтәргән идем, вагонның тимер түшәменә шак иттем. Күзләремнән утлар чәчрәде. Юк, күпме талпынмыйм, ашыкмыйм, бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Ә йөрәк ашкына, Казанны, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, нурлы Казанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Әмма вагон дыңгычланган. Юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Казан дигәч, вагондагы бар халык берьюлы ишеккә таба авышты, берсен-берсе этә, кысрыклый башлады. Халык бераз сирәгәя төшкәч, идәнгә сикердем, тиз генә пальтомны кидем. Кулда чемодан, иңдә капчык. Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә. Перронга чыгу белән яхшылап Казанны карармын дигән идем. Кая ул? Күтәреп, очыртып алып баралар. Уң кулда чемодан, сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Пальтоның төймәләре вагоннан төшкәндә үк коелып калганнар иде. Хәзер аның бер чабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Сулда кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Арырак тар гына аралык. Каршыда ат башлары хәтле ташлар түшәлгән киң мәйдан. Резина тәгәрмәчле фаэтоннарга җигелгән аргамаклар тып-тып басып киләләр. Берсеннән-берсе сылу, һавалы, кайсы җирән, кайсы алмачуар, кайсы күмер кара, кайсы сөттәй ак. Әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Чираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Мәйданда ялгыз үзем генә калдым. Текст шуның белән тәмам. Нибары 191 сүз, бернинди куркыныч әйбер дә юк. Биредә очрый торган авыр сүзләр ниһаять, ниһаять, әмма, мин әмма дип әйтергә мөмкин, әмма ул әмма дип языла. Берьюлы, сәгать, һавалы, фаэтон. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Аллага тапшырдык. Аллага тапшырдык. Ибраһим Сәлахов. Һәм романның исемен язабыз. Томаннарга төренгән яшьлек турында. Томаннарга төренгән яшьлек турында. Томаннарга төренгән яшьлек турында. Томаннарга төренгән яшьлек турында. Ниһаять, кемдер кычкырды. Казан. Ниһаять, кемдер кычкырды. Казан. Ниһаять, кемдер кычкырды. Казан. Кызыл юлдан. Мин сәндерәдән очып төшәрдәй булып, башымны күтәргән идем, вагонның тимер түшәменә шак иттем. Мин сәндерәдән, мин сәндерәдән очып төшәрдәй булып, мин сәндерәдән очып төшәрдәй булып, Башымны күтәргән идем. Башымны күтәргән идем. Вагонның тимер түшәменә Вагонның тимер түшәменә Вагонның тимер түшәменә шак иттем. Вагонның тимер түшәменә шак иттем. Мин сәндерәдән очып төшәрдәй булып башымны күтәргән идем, вагонның тимер түшәменә шак иттем. Күзләремнән утлар чәчрәде. Күзләремнән утлар чәчрәде. Күзләремнән утлар чәчрәде. Юк, күпме талпынмыйм, ашыкмыйм, бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Юк, күпме талпынмыйм, юк, күпме талпынмыйм, ашыкмыйм, бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Димәк, бу җөмлә була. Юк, күпме талпынмыйм, ашыкмыйм, бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Ә йөрәк ашкына, ә йөрәк ашкына. Ә йөрәк ашкына. Казанны, ә йөрәк ашкына, Казанны. Бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, нурлы Казанны, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, нурлы Казанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Үз күзләрем белән күрәсе иде. Моңлы, нурлы Казанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Ә йөрәк ашкына Казанны, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы, нурлы Казанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Әмма вагон дыңгычланган. Әмма вагон дыңгычланган. Әмма вагон дыңгычланган. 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 Әмма вагон дыңгычланган. Юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Юлчылар берсе өстендә, юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Казан дигәч, Казан дигәч, вагондагы бар халык бер юлы, вагондагы бар халык бер юлы, вагондагы бар халык бер юлы ишеккә таба авышты. Ишеккә таба авышты. Ишеккә таба авышты. Берсен берсе этә, берсен берсе этә, кысрыклый башлады. Вагондагы бар халык бер юлы ишеккә таба авышты, берсен берсе этә, кысрыклый башлады. Берсен берсе этә, кысрыклый башлады. Казан дигәч, вагондагы бар халык берьюлы ишеккә таба авышты, берсен-берсе этә, кысрыклый башлады. Халык бераз сирәгәя төшкәч, идәнгә сикердем, тиз генә пальтомны кидем. Халык бераз сирәгәя төшкәч, халык бераз сирәгәя төшкәч, халык бераз сирәгәя төшкәч, Идәнгә сикердем. Идәнгә сикердем. Идәнгә сикердем. Тиз генә пальтомны кидем. Тиз генә пальтомны кидем. Тиз генә пальтомны кидем. Халык бераз сирәгәя төшкәч, идәнгә сикердем. Тиз генә пальтомны кидем. Хәзер чираттагы җөмләдә тыныш билгеләренә игътибар итегез. Кулда чемодан, иңдә капчык. Кулда чемодан, иңдә капчык. Кулда чемодан, иңдә капчык. Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә! Мине шунда ук Мине шунда ук ишеккә таба Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә! Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә! Кызыл юлдан. Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә! Өлгереп булдымы? Э, Кызыл юлдан перронга чыгу белән яхшылап Казанны карармын дигән идем. Перронга, перронга чыгу белән, перронга чыгу белән, перронга чыгу белән яхшылап Казанны карармын дигән идем. Перронга чыгу белән яхшылап Казанны карармын дигән идем. Кая ул? Кая ул? Кая ул? Күтәреп, очыртып алып баралар. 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 Уң кулда чемодан, уң кулда чемодан, уң кулда чемодан, сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Уң кулда чемодан, сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Иңемдәге капчыкны тотам. Пальтоның төймәләре вагоннан төшкәндә үк коелып калганнар иде. Пальтоның төймәләре, пальтоның төймәләре, төймәләре вагоннан төшкәндә үк, вагоннан төшкәндә үк, вагоннан төшкәндә үк коелып калганнар иде. Коелып калганнар иде. Пальтоның төймәләре вагоннан төшкәндә үк коелып калганнар иде. Хәзер аның бер чабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Хәзер аның, хәзер аның Бер чабуы артта, бер чабуы артта. Хәзер аның бер чабуы артта. Икенчесен алдан тартып баралар. Икенчесен алдан тартып баралар. Хәзер аның бер чабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Сулда кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Сулда кызыл кирпечтән Сулда кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Арырак тар гына аралык. Арырак тар гына аралык. Арырак тар гына аралык. Кызыл юлдан. Каршыда ат башлары хәтле ташлар түшәлгән киң мәйдан. Каршыда ат башлары хәтле. Каршыда ат башлары хәтле ташлар түшәлгән, ат башлары хәтле ташлар түшәлгән киң мәйдан. Каршыда ат башлары хәтле ташлар түшәлгән киң мәйдан, киң мәйдан. Резина тәгәрмәчле фаэтоннарга җигелгән аргамаклар тып-тып басып киләләр. Резина тәгәрмәчле резина тәгәрмәчле фаэтоннарга фаэтоннарга бер сүз фаэтон фаэтоннарга җигелгән аргамаклар фаэтоннарга җигелгән аргамаклар тып-тып басып киләләр. Фаэтоннарга җигелгән аргамаклар тып-тып басып киләләр. Тып-тып басып киләләр. Тып-тып басып киләләр. Берсеннән берсе сылу, һавалы, берсеннән берсе сылу, һавалы, һавалы. Берсеннән берсе сылу, һавалы. Берсеннән берсе сылу, һавалы. Берсеннән берсе сылу, һавалы. Кайсы җирән, кайсы җирән, кайсы җирән, кайсы алмачуар, кайсы алмачуар, алмачуар, бергә языла әлеге сүз. Кайсы алмачуар, кайсы күмер кара, сызыкча аша, күмер кара, кайсы күмер кара, кайсы сөттәй ак, кайсы сөттәй ак, кайсы җирән, кайсы алмачуар, кайсы күмер кара, кайсы сөттәй ак. Әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Әйберләремне күтәреп, әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Фаэтон көтүчеләр янына киттем. Фаэтон көтүчеләр янына киттем. Әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Фаэтон көтүчеләр янына киттем. Чираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Чираттагы юлчылар, чираттагы юлчылар, чираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Үз юлларына китеп беттеләр. Үз юлларына китеп беттеләр. Чираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Мәйданда ялгыз үзем генә калдым. Мәйданда, мәйданда ялгыз үзем генә калдым. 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 Шуның белән шул. Текст тәмам. Укып чыгабызмы? Инде. Әйдәгез. Җанып пешеп язгач. Ибраһим Салахов томаннарга төренгән яшьлек турында. Ниһаять, кемдер кычкырды. Казан! Мин сәндерәдән очып төшәрдәй булып, башымны күтәргән идем, вагонның тимер түшәменә шак иттем. Күзләремнән утлар чәчрәде. Юк, күпме талпынмыйм, ашыкмыйм, бу урыннан тиз генә төшеп китеп булмый. Ә йөрәк ашкына, Казанны, бала вакыттан ук кыйбла саналган моңлы нурлы Казанны үз күзләрем белән күрәсе иде. Әмма вагон дыңгычланган, юлчылар берсе өстендә берсе утыра диярлек. Казан дигәч, вагондагы бар халык бер юлы ишеккә таба авышты. Берсен берсе этә, кысрыклый башлады. Халык бераз сирәгәя төшкәч, идәнгә сикердем, тиз генә пальтомны кидем, кулда чемодан, иңдә капчык. Мине шунда ук ишеккә таба этеп алып киттеләр. Хәерле сәгатьтә. Перронга чыгу белән яхшылап Казанны карармын дигән идем. Кая ул? Күтәреп, очыртып алып баралар. Уң кулда чемодан, сул кул белән иңемдәге капчыкны тотам. Пальтоның төймәләре вагоннан төшкәндә үк коелып калганнар иде. Хәзер аның бер чабуы артта, икенчесен алдан тартып баралар. Сулда кызыл кирпечтән салынган бер зур бина. Арырак тар гына аралык. Каршыда ат башлары хәтле ташлар түшәлгән киң мәйдан. Резина тәгәрмәчле фаэтоннарга җигелгән аргамаклар тып-тып басып киләләр. Берсеннән берсе сылу, һавалы, кайсы җирән, кайсы алмачуар, кайсы күмер кара, кайсы сөттәй ак. Әйберләремне күтәреп, фаэтон көтүчеләр янына киттем. Чираттагы юлчылар, кунаклар үз юлларына китеп беттеләр. Мәйданда ялгыз үзем генә калдым. Бик авыр икән язуы. Бик күптәннән болай язган юк, теге кулы отвыкать. Безнең монда эмоцияләр, диктант язганнан соң һәм фикер алышу бара. Кем ничә ел дәвамында диктант язмаган исенә төшереп санап утыра. Ничек үтте? Бик әйбәт үтте. Мин мәктәптә үзебезгә диктант укыган вакытлардагы укытучыларыбызны күз алдына китердем менә. Һәм аларга ошатып укырга маташтым. Башта авыррак барды. Аннан соң инде бераз теге тәртәгә кереп булды кебек тоелды инде. Алар да безне теге якын итеп, ашыкмыйча, чаптырмыйча, кирәк урында әйткәләп җибәреп яздыралар иде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Менә шулай балачакка кайткан кебек булды. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телеэкраннар каршында утыручы тамашачыларыбыз, әгәр дә сез дә бу өлештә диктантны безнең белән бергә язган булсагыз, диктантны кая ничек җибәрәсен, диктант нокта татар сайтына кереп барлык мәгълүматны белеп чыга аласыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Илсөя, ну ничек язып чыктың, авыр булдымы? Тыныш билгеләре куркыта әз генә. Ә сүзләргә килгәндә авыр сүзләр? Юк, сүзләрдә мин алай бик хата ясаганмындыр дип уйламыйм. Менә тыныш билгеләре, да, куркыта. Ә ничек уйлыйсың, менә бу бит инде син хәзер безнең Россия төбәкләре өчен каралган диктант текстын яздың. Әйе. Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар өчен авыр текст идеме, юк идеме? Кайбер Синең аерым фикерең? сүзләр бар. Син менә аена утызышар концерт, ярты елганда йөз сиксәнешәр концерт куеп, Россияне иңләп, буйлап йөргән җырчы буларак, кайда иң актив татарлар яши, менә шулай татарча сөйләшеп, татар концертларына Гөлназ, йөреп? минем концертка килгән бөтен татарлар да дәртле. Актив. Бик дәртле. дәртлеләр. Ну, бармы шулай телләрен э, начар беләләр, ләкин концертларга килеп, менә Әлбәттә, бар. Җырлар аша татар телен өйрәнүчеләр. Гөлназ читләргә чыгып киткәч тә нык сизелә. Һәм мин менә бу урында ассызыклап әйтәсем килә, нәкъ менә шушы мәдәният аша, җырлар аша э, тел саклана чит төбәкләрдә. Алар гореф-гадәтләрне сакларга тырышалар, телне сакларга тырышалар, ләкин анда татар телләре э, укытылмый, мәсәлән, һәм үзара аралашу да бик сирәк, ә әбиләр инде хәзер китеп баралар әкрен генә. Э, татар концертлары бу аралашу алар өчен бик мөһим. Алар татар, бик яратып карыйлар. Татар концертлары, татар чаралары һәм менә мондый акцияләр кирәк. Шулай бит татарча диктант акциясенә сез дә кушылыгыз. Ризәлә Исмәгыйлеваны күргәч, гел бер үк сүзләр искә төшә. Э, тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый. Искиткеч. Дөрес бит инде. Мин аны тыңлаган саен мин дөрес бит, дөрес бит дип уйлап куям. Э, татарча диктант акциясендә катнаштыгыз беренче тапкырмы? Болай утырып диктант язуым кеше күз алдында инде беренче тапкыр, ләкин мин э, бер ел элек үзем диктант яздырган идем уку йортында. Нинди рольдә булу авыррак яисә җиңелрәк? Укытучы булу да җиңел түгел. Чөнки мин әзрәк теге рус телендәрәк аралаша торган яшьләргә диктант яздырган идем. Аларны жәлләп, менә бүген бит инде Фирдүс безгә дә теге чәйнәп каптыра дип әйтәләр бит инде укытучыларны. Шуның кебек, шул кадәр чын укытучы кебек балалар өчен борчылып, э, янып киеп яздырды. Шулай буласың икән ул. Анда җаваплылык күбрәк. Ә менә бу э, татарча диктант акциясен радиога да кертү теләге тумадымы? Мөмкин. Кызык вариант булыр иде, димме? Менә без хәтта телеэкраннар аркылы төрле э, Россия э, Федерациясенең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр белән элемтәдә. Гомумән, җир шарының төрле почмакларында сибелеп яшәүче татарлар белән элемтәдә. Ә радио аркылы да бу эшне эшләп булыр иде бит, димме? Була. Бездә дә нәкъ шулай э, тәртипнең аның ешлыгы Татарстанда әлегә бик киң җәелмәгән булса да, кушылта аркылы безне Бөтен чит илдәге татарлар да, милләттәшләр дә тыңлый. Бик яхшы идея әле бу, Гөлназ. Әле бит соң түгел. Диктор тавышы белән Диктор тавышы белән рәхәтләнеп кенә, әй, ул бит аудио, кеше тыңлый, кешене күрергә генә димәгән, менә бүген күрдегез, кеше дикторны күрдегез, аны ишеттегез һәм аңа кушылып яздыгыз. Радио аркылы шулай кызыклы вариант булачак. Киләсе елга уйлашырбыз әле. Алла бирсә. Татарча диктант акциясе шулай киңәя бара. Рәхмәт, Ризәлә Котдусовна, килгәнегез өчен. Э, күрешкәнчегә кадәр Алла. Үзегезгә рәхмәт. Татар тәртипле генә түгел, ул гыйлемле дә, зирәк тә, белемле дә булырга тиеш. Шуңа күрә языгыз диктант. Үзегезне тикшереп карар өчен булса да. Көрәш буенча 10 э, тапкыр э, дөнья күләм чемпион калган кеше Раил, ну искиткеч. Без без сокланып туя алмыйбыз сезнең уңышларыгызга. Ә гомумән менә бу федераль сабантуйларда йөргәндә менә көрәш вакытында иң э, көчле көрәшчеләр кайсы өлкәләрдән килә? Кайсы өлкәләрне аерып әйтә аласыз? Ну, безнең иң көчле көрәшчеләр безнең э, Татарстанда дип әйтәсе килә. Татарстанда иң беренче Татарстанда и сабантуйлар үткәндә, менә бу сельский сабантуйлар, федераль сабантуйлар үткәндә, әлбәттә, безнең Татарстанда теге э, көрәшне яратып карыйлар дип әйтәсе килә. Но калган менә соңгы сельский сабантуйлар булды Пенза өлкәсендә, анда Каргалы авылда теге, и аннан соң Сам, э, Самара өлкәсендә Гали авылында. Көчле егетләр анда. Э? Ну, көчле анда шул ук көрәшчеләр җыела, Россия буенча көрәшчеләр э, без бер-беребезне беләбез дип әйтәсе килә. Сабантуйларга җыелалар көчле көрәшчеләр. Ә Раил әле тагын иҗатка да якын, мин беләм, сез бик матур итеп шигырьләр укыйсыз, әйме? Ну, сөйлим, әйе. Сөйлисез. Ярыймы, менә бүген безнең тамашачыларга хәзер берәр шигырьдән берникадәр куплет. Кемнең язганын белмим, аны Ләйлә Дәүләтовна или Фәнис Яруллинмы язган аның шигыре. Башка берничек тә түгел, яратып яраттырдым. Кирәк чакта тургай булып, күкләрдә сайрап тордым. Агымсулар булып актым, кермәсме дип йөзәргә. Әверелдем чәчәкләргә, үрелсен дип өзәргә. Диңгезләр булып ярсыдым, дулкыннар булып чаптым, йомшак җилләргә кушылып, якты моң булып актым. Хисләрем янар тау иде, туктаусыз кайнап тордым, ялынып түгел, табынып түгел, яратып яраттырдым. Афәрин! Раил, бик зур рәхмәт. Без сезгә алда да бар тик уңышлар телибез. Рәхмәт килүегез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Яңа гасыр телеканалында татарча диктант акциясе дәвам итә һәм без өченче өлешкә килеп җиттек. Чит илдә яшәүче милләттәшләребез өчен диктант. Сез дә безгә кушыла аласыз. Э, кәгазь, каләмнәрегезне ала торган арада әйдәгез кунакларыбыз белән танышыйк. Гөлназ Исмәгыйлева Гатиатуллина, Россия Рәссамнар берлеге әгъзасы, Россия Рәссамнар берлегенең Татарстан бүлекчәсе идарәсе әгъзасы, Һөнәрчеләр палатасы берлеге әгъзасы, Татар кызы 2010 һәм Татар кызы 2014 бәйгеләре Гран-при иясе. Гөлназ, ун ел Төркиядә яшәп кайткан кеше буларак, Төркиядә яшәүче татарлар һәм мондагы татарлар чагыштырып нинди анализ бирә аласың? Һәр якта да үзебездә дә, Төркиядә дә татарлар җыелышып, без Төркиядә булганда, Төркиядә яшәгәндә дә бергә җыелышып, Сабан туйларын матур итеп үткәреп, Габдулла Тукай, башка шагыйрьләребезне искә алу кичәләре үткәреп, бик матур яшибез. Ә син тагын, димәк, татар телен беләсең, Камил, төрекчә яхшы сөйләшәсең. Һәм төрекчә яхшы сөйләшү генә дә түгел әле. Бүген Гөлназ гарәп графикасында язачак диктантны. Әйе. Иске татар имләсендә, әйме? Шулай. Тагын нинди телләрне белүең белән мактана аласың? Телгә килгәндә гарәп телен, инглиз телен, без инде төрек лицеенда безнең фәннәрне дә без инглиз телендә укыдык, математика, геометрия, физикаларны. Ә соңгы тапкыр диктантны кайчан яздың? Соңгы тапкыр диктантны мин былтыр Төркиядә яздым, Истанбулда. Һәм инде ел саен татарча диктант акциясендә катнашып килә Гөлназ, әйме? Әйе. Рәхмәт. Надир Баһавиев, Багавиев Корпорейшн генераль директоры. 18 ел Америка Кушма Штатларында яшәп кайткан татар егете. Надир, 18 ел Америкада яшәү дәверендә татар телен ничек онытмадың, ничек сакладың? Күп итеп китапларны укыдым, җырларны җырладым, ютублардан ТНВны карадым. Шулай итеп үзем татар телен онытмаска дип эш эшләдем дип әйтә. Әйе, максат куйдым. Әйе. Сакларга. Ә Багавиев Корпорейшн нәрсә белән шөгыльләнә? Без ракеталарны конструировать итәбез. Хәзерге вакытта ракеталарны өч күләм басу белән ясыйлар, 3D печать белән ясыйлар. Һәм мин инде монда килеп, акыллы инженерларны табып, монда да конструкторлар бюросын төзергә телим һәм мондагы продуктларны инде экспортлап Америка Кушма Штатларында һәм башка илләрендә сатырга ниятләнәм. Мин бит әле татарча мәкалә яздым, фәнни мәкалә. Ул термотөш реакторының яңа тибы. Һәм бу минем шул татар телен саклау һәм татар телен саклау өчен татар телендә фән һәм космонавтиканы алып бару мөһим диюем. Һәм шулай итеп мин үземнең конструкторлар бюросында да һәм бәлки ниндидер дәүләт, мәсәлән, Таткосмосны ясасак, без анда татарча аралашырга тиешбез. Кайбер кешеләр трендлар артыннан йөгерә, кайбер кешеләр трендларны ясый. Мин шул трендны ясарга өметләнәм. Искиткеч. Рәхмәт. Искиткеч сокланабыз. Надир, бүген нинди графикада язачаксыз диктантны? Әлбәттә, мәктәптә без кырыл графикасын өйрәндек, әмма монда килгәч мин Айзат Минһаҗи белән бөтен төрки яңа рун графикасын без ясадык. Мин аны әле хәтерләмим, шуңа күрә рун графикасын да язырга әзер түгел. Шуңа күрә кырыл графикасын кулланырмын. Чулпан Закирова, Татарстан Республикасының халык артисты, Казан бию ансамбле җитәкчесе. Чулпан, сез Казан бию ансамбле белән һәрвакыт чит илләрдә йөреп торасыз, бигрәк тә менә пандемиягә хәтле дип әйтик, гастроль турларыгыз гөрләп торды. Кайсы илләрдә булырга өлгердегез? О, санап китсәң вакыт җитмәс диләрме? Шактый йөреп чыктык, Аллага шөкер. Күбесенчә инде без Бөтендөнья татар конгрессы юнәлеше буенча иң беренче милләттәшләребез белән аралаштык, әлбәттә. Алар инде сагынып, сусап беткән безнең телебезгә, сәнгатебезгә, биюләребезне бик хуплап каршы алалар. Күбрәк инде аралашу бара. Австралия татарлары, алар нибары 100 кеше белән генә барлыгы торалар. Һәм шул 100 кеше, алар күбесенчә бер төптән чыккан. Менә Садрилар гаиләсе анда бик атаклы гаилә, шулар бабаларыннан менә алар таралганнар. 100 кеше буларак алар һәрбер бәйрәмнәрне, һәрбер туган көннәрне хәтта милли киемнәргә киенеп, милли ризыкларны булдырып, бергә җыелып, җырлар, биюләр белән үткәрәләр. Бөтенесе Австралиядә. Без хәзер Австралия татарларына зур сәлам җибәрәбез. Барысы да татарча сөйләшә. Менә минем өчен бик шаккатмалы әйбер иде ул. Яшьләр, хәтта 20-25 яшьлек яшьләр безнең яшьләрдән күбесе күпкә әйбәтрәк тә сөйләшәләр. Алар бөтенесе бик бик современный рәвештә үсәләр, английча да бик әйбәт аралашалар. Ә менә татарчаны алар безнең белән һәрвакыт татарча сөйләшеп, борынгы сүзләрне кулланалар. Һәм күбесендә борынгы исемнәр. Менә мин бары тик безнең яшьтәш исемнәре Шамил белән Равилне гына хәтерлим. Ә калганнары Мәгърифә, Сәмирә, әйтеп бетергесез анда бик күп. Кызык фактлар. Ну, алга таба да без сезгә шундый эмоциональ, шундый күңелле гастрольләр теләп калабыз. Инде хәзер диктант язу өлешенә күчәбез. Бүген диктант текстын Татарстан Республикасының атказанган артисты, Галиәсгар Камал театры актеры Фәнис Җиһанша укыр. Сәлам, Фәнис. Сәлам. Ә, болай исәнләшәбез. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, искиткеч. Ниһаять, мин монда килеп җиттем. Һәм бүген чит илдә яшәүче татарларыбызга без Гомәр Башировның Туган ягым яшел бишек әсәреннән өзек укыячакбыз. Театр гастрольләренә килгәндә, кайсы илдә бигрәк тә яратып спектакльләрне карыйлар, аларның эмоцияләре? Кытай? Кытай. Мин анда йолдыз булдым. Мине Кытайның бөтен коммунистик гәзитләрендә язып чыктылар. Ни өчен? Чөнки мин кытайча үземнең монологымны өйрәнеп килгән идем. Хау-хи, шымбада комбодоу, Вахин зин джоу шуханлы, битсе джоу шуханлы. Моны безгә Нариман исемле Кытай белгече һәм Йосыф Бикчәнтаев өйрәтте. Алар Кытайның үзендә яшәгәннәр, алар телне камил рәвештә беләләр. Һәм минем һәрбер сүз саен зал көчле алкышларга күмелә иде. Ә инде спектакль беткәннән соң безнең менә фикер алышу булды шулай тамашачылар белән инде алар барсы да гафу итегез инде гел үземне мактыйм, чынлап та алар гел мине мактадылар, ие. Без диктант укуга күчәбез һәм кем белә, бәлкем хәзерге минутларда безне шулай ук Кытайда яшәүче милләттәшләребез карыйдыр, алар да безгә кушыла ала. Башлыйбызмы? Шулай ук Гарәп Әмирлегендә һәм Прагада яшәүче татарларны да мин үземнең диктантымны тыңларга һәм язарга чакырам. Барлык чит илдә яшәүче милләттәшләребезне экраннар каршына чакырабыз һәм яза башлыйбыз. Сәлам әйтергә ярамыймы Прагага? Ярый. Наил, дустым, сагындым сине. Сәламнәр сиңа. Сәламнәр әйттек, диктант укый башлыйбыз. Әйе. Киттек. Балалар, туры итеп утырабыз. Башта мин сезгә текстны укып чыгачакмын. Игътибар белән тыңлагыз. Сорауларыгыз булса, шулай ук диктант яза башлаганчы сорый аласыз. Ә инде язган вакытта сорарга ярамый. Гомәр Баширов, Туган ягым яшел бишек. Ул арада инде урам тагын да җанлана төшә. Аллы-гөлле яңа күлмәкләрен киеп, эре чәчәкле чуар алъяпкычларын ябып, капка төпләренә курчак шикелле кечкенә кызлар килеп җитә. Уникешәр бала итәкле, зәңгәр, яшел, алсу күмәк кигә купшы кызлар кәс-кәс басып, чулпыларын чылтыр-чылтыр китереп, каядыр йомыш белән баралар. Ак, зәңгәр я алсу сатин күлмәк өстеннән җиңсез кара камзул киеп, кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр, гармунчыны ияртеп, каядыр үз юллары белән китәләр. Капка төбенә бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Тагын бераздан урамнар атларның ял койрыкларына кызыл чуклар таккан егетләр, яшүсмер малайлар белән тула. Алар йорттан йортка кереп шау-гөр килеп, йомырка җыеп йөриләр. Шул арада гармун тартып, җырлап та җибәргәлиләр. Сабан туеның беренче көнендә шул йомырка белән мәйдан ачыла. Башта балалар көрәшә, аннары олылар тотына. Йөгерешәләр, чүлмәк ваталар, аркан тартышып уйныйлар, хәтта ат чабышлары да булып ала. Әмма болар һәммәсе дә Сабан туеның бисмилласы гына. Димәк, сезгә бүген язачак текст менә шушы. Сабан туйларны инде бездә уздыручы чит илләрдән килгән кунакларыбыз белән сөйләшеп алдык. Күз алдыгызга килгәндер дип уйлыйм имә Сабан туй күренешләре. Димәк, карагыз, нинди аңлашылмый торган сүзләр бар. Алъяпкыч. Ул алъяпкыч нәрсә инде безнең? Фартук. Кызларның, әйе, фартук русчасы. Алдында ябыла торган шушындый безнең алъяпкыч, ул ике сүздән тора. Ал һәм япкыч. Уртасында аның калынлык билгесе була. Ал дигәч, калынлык билгесе белән. Һәммә, Һәммә йомшак һ. Яхшы, баштан ук мин сезгә боларның әйтмим, ә сүз барышында чыккан авыр сүзләрне әйтеп китермен. Сез әзерме? Әзер. Беренче җөмләне башта тыңлыйбыз, аннан яза башлыйбыз. Беренче җөмлә. Ул арада инде урам тагын да җанлана төшә. Ул арада инде урам тагын да җанлана төшә. Тагын да кушылып языламы? Аерым языла. Аерым. Әйе, чөнки без даны төшереп калдырып укысак, җөмлә үзгәрми. Ул арада инде урам тагын җанлана төшә. Хилафлык килмәде бит, шуңа күрә аерым языла. Аллы-гөлле яңа күлмәкләрен киеп, эре чәчәкле чуар алъяпкычларын ябып, капка төпләренә курчак шикелле кечкенә кызлар килеп җитә. Игътибар белән тыңлагыз, монда өтерләр бар. Өтер булган җирдә мин нишләдем? Пауза. Пауза бирдем. Һәм кайда пауза биргәнне игътибар белән тыңлагыз. Язабыз. Аллы-гөлле, аллы-гөлле, яшелле, сарылы, зурлы, кечкенәле, алар нинди сүзләр? Сызык аша. Әйе, сызык аша языла. Яңа күлмәкләрен киеп, эре, чәчәкле, эре чәчәкле, чуар, алъяпкычларын, димәк, ал дигәч калынлык билгесе, кушылып языла япкычларын ябып, алъяпкычларын ябып, ал дигәч чулпан калынлык билгесе, ие. Ларын ябып, капка төпләренә курчак шикелле кечкенә кызлар килеп җитә. Кызлар килеп җитә. Өлгерәсезме? Нокта. Димәк, тыңлыйбыз һәм өтерләрне куябыз. Аллы-гөлле яңа күлмәкләрен киеп, эре чәчәкле чуар алъяпкычларын ябып, капка төпләренә курчак шикелле кечкенә кызлар килеп җитә. Киттек, тыңлыйбыз. Уникешәр бала итәкле, зәңгәр, яшел, алсу күлмәк кигән купшы кызлар, кәс-кәс басып, чулпыларын чылтыр-чылтыр китереп, каядыр йомыш белән баралар. Язабыз. Уникешәр бала итәкле, зәңгәр, яшел, алсу күлмәк кигән купшы кызлар, купшы, купшы кызлар, кәс-кәс, кәс-кәс басып, чулпыларын чылтыр-чылтыр китереп, китереп, каядыр йомыш белән баралар. Каядыр йомыш белән баралар. Каядыр йомыш белән баралар. Нокта. Тыңлыйбыз. Уникешәр бала итәкле, зәңгәр, яшел, алсу күлмәк кигән купшы кызлар, кәс-кәс басып, чулпыларын чылтыр-чылтыр китереп, каядыр йомыш белән баралар. Өтерләр монда шактый, игътибарлы булгансыздыр дип уйлыйм. Тыңлыйбыз. Ак, зәңгәр я алсу сатин күлмәк өстеннән җиңсез кара камзул киеп, кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр, гармунчыны ияртеп, каядыр үз юллары белән китәләр. Язабыз. Ак, зәңгәр, я алсу, сатин күлмәк, өстеннән җиңсез кара камзул киеп, Җиңсез Җ һәм Ң хәрефләре, име койрык белән җиңсез кара камзул киеп, Кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр кәләпүшләрен Кәләпүшнең нәрсә икәнен беләсезме? Һичшиксез. Ул безнең нәрсә инде? Баш киеме. Киеме, түбәтәй дисәк тә була, дөрес. Кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр кыңгыр, шулай ук ң хәрефен игътибарсыз калдырмагыз. Кыңгыр салган мут егетләр гармунчыны ияртеп, каядыр үз юллары белән китәләр. Каядыр үз юллары белән китәләр. Нокта. Тыңлыйбыз. Ак, зәңгәр ялсу сатин күлмәк өстеннән җиңсез кара камзул киеп, кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр, гармунчыны ияртеп, каядыр үз юллары белән китәләр. Капка төбенә бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Капка төбенә бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Нокта. Капка төбенә бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Димәк, бу булды безнең бер абзац. Монда без белдек, ничек итеп әзерләнәләр, ничек баралар, ничек киенәләр. Һәм икенче фикер китәчәк алга таба. Икенче фикер башланганда каян? Яңа юлдан. Аны икенче төрле итеп әйткәндә, кызыл юл дип тә әйтәләр. Тагын бераздан урамнар атларның ял койрыкларына кызыл чуклар таккан егетләр, яшүсмер малайлар белән тула. Тагын бераздан урамнар атларның атларның Димәк, монда сезнең өчен авыррак сүз булыр дип уйлыйм. Ял койрыкларына, ял дигәч без сызык куябыз. Ял сызык койрыкларына койрыкларына кызыл чуклар таккан егетләр кызыл чуклар таккан дигәндә ничә кы ишетәсез? Ике. Ике кы, дөрес. Егетләр яшүсмер малайлар белән тула. Яшүсмер. Яшь дигәч, нечкәлек билгесе куеламы? Юк. Юк, әйе, анда ү хәрефе тора, шуңа күрә яшүсмер кушылып языла бер сүз. Яшүсмер малайлар белән тула. Малайлар белән тула. Тыңлыйбыз. Тагын бераздан урамнар атларның ял койрыкларына кызыл чуклар таккан егетләр, яшүсмер малайлар белән тула. Алар йорттан йортка кереп, шаугыр килеп, йомырка җыеп йөриләр. Алар йорттан йортка кереп, шаугыр. Ничек уйлыйсыз, шаугыр ничек языла? Сызык аша. Сызык аша. Шаугыр килеп, йомырка җыеп йөриләр. Йомырка җыеп йөриләр. Тыңлыйбыз. Алар йорттан йортка кереп, шаугыр килеп, йомырка җыеп йөриләр. Монда безнең өч өтер. Шул арада гармун тартып, җырлап та җибәргәлиләр. Шул арада, шул арада гармун тартып, Җырлап та. Җырлап та ничек языла? Аерым. Аерым. Җырлап та җибәргәлиләр. Әләргә игътибар итегез. Җибәргәлиләр. Нокта. Шул арада гармун тартып, җырлап та җибәргәлиләр. Сабан туеның беренче көнендә шул йомырка белән мәйдан ачыла. Язабыз. Сабан туеның ничек языласын инде без ачыкладык, шулай бит? Туен, Сабан туеның беренче көнендә көнендә шул йомырка белән мәйдан ачыла. Мәйдан ачыла. Көнендә, беренче көнендә. Әйе. Шул йомырка белән мәйдан ачыла. Өлгерәсеңме, Гөлназ? Әйе. Ага, мәйдан ачыла. Нокта. Ачыла. Тыңлыйбыз. Сабан туеның беренче көнендә шул йомырка белән мәйдан ачыла. Башта балалар көрәшә, аннары олылар тотына. Башта балалар көрәшә. Аннары ничә н хәреф ишетәсез? Ике. Аннары олылар тотына. Олылар тотына. Башта балалар көрәшә, аннары олылар тотына. Йөгерешәләр, чүлмәк ваталар, аркан тартышып уйныйлар, хәтта ат чабышлары да булып ала. Язабыз. Йөгерешәләр. Башта нинди хәреф? Әйе, дөрес. Йөгерешәләр. Сузыклар төшеп калмасын, яме? Йөгерешәләр, чүлмәк ваталар. Ваталар. Аркан тартышып уйныйлар. Аркан тартышып уйныйлар. Хәтта ат чабышлары да булып ала. Авыр сүз. Хәтта. Ничә Т? Ике. Ике Т. Беренче иҗектә нинди аваз? Нечкә аваз. Ә, ә соңгы иҗектә? А. А. Хәтта. Ат чабышлары да булып ала. Чабышлары да булып ала. Тыңлыйбыз. Йөгерешәләр, чүлмәк ваталар, аркан тартышып уйныйлар. Хәтта ат чабышлары да булып ала. Һәм соңгы җөмлә. Бисмилласы дигән сүз булачак. Бисмилла нәрсә инде ул? Ул шулай гади халык телендә әйтәләр инде, агузи бисмиллахи рахмани рахим. Минә шайтани раҗимнән калган бисмилласы. Димәк, анда икалла, бисмилласы. Тыңлыйбыз. Әмма болар һәммәсе дә Сабан туеның бисмилласы гына әле. Димәк, җәмәгать, бу да аерым кызыл юлдан языла һәм бу безнең соңгы җөмләбез. Әмма болар Әмма болар һәммәсе дә һава, һәйкәл дигәндәге һ, һәммәсе дә Сабан туеның, Сабан туен яза беләсез инде, бисмилласы гына әле, бисмилланы аңлаттым, гына әле. Кадерле тамашачылар, хөрмәтле укучылар, хәзер мин текстны яңа баштан укып чыгам. Сез игътибар белән экраннарга карамыйсыз, ә үзегезнең язган кәгазьләрегезгә карыйсыз һәм колак белән мине тыңлыйсыз. Сез әзерме? Киттек. Гомәр Бәширов. Туган ягым, яшел бишек. Ул арада инде урам тагын да җанлана төшә. Аллы-гөлле яңа күлмәкләрен киеп, эре чәчәкле чуар алъяпкычларын ябып, капка төпләренә курчак шикелле кечкенә кызлар килеп җитә. Уникешәр бала итәкле, зәңгәр, яшел, алсу күлмәк кигән купшы кызлар, кәс-кәс басып, чулпыларын чылтыр-чылтыр китереп, каядыр йомыш белән баралар. Ак, зәңгәр я алсу сатин күлмәк өстеннән җиңсез кара камзол киеп, кәләпүшләрен кыңгыр салган мут егетләр, гармунчыны ияртеп, каядыр үз юллары белән китәләр. Капка төбенә бәйрәмчә киенгән картлар чыгып баса. Тагын бераздан урамнар атларының ял койрыкларына кызыл чуклар таккан егетләр, яшүсмер малайлар белән тула. Алар, йорттан йортка кереп, шау-гөр килеп, йомырка җыеп йөриләр. Шул арада гармун тартып, җырлап та җибәргәлиләр. Сабан туеның беренче көнендә шул йомырка белән мәйдан ачыла. Башта балалар көрәшә, аннары олылар тотына. Йөгерешәләр, чүлмәк ваталар, аркан тартышып уйныйлар. Хәтта ат чабышлары да булып ала. Әмма болар һәммәсе дә Сабан туеның бисмилласы гына әле. Менә безнең бүгенге текстыбыз шулай иде. Балалар, сорауларыгыз бармы? Минемчә, монда беркемнең дә бернинди дә соравы калмады. Бик э, аңлаешлы итеп, җиренә җиткереп укыдың. Рәхмәт. Рәхмәт, Сафарова. Ә хәзер язган кәгазьләрен җыеп алыйммы? Әйе, язган кәгазьләрне барысын да Исем, фамилияләрегезне тутырабыз. язасыз. Исем, фамилияләрен тутырабыз. Барлык мәгълүматны диктант нокта татар сайтыннан сез күрә алачаксыз. Кадерле дуслар, мин сезнең белән барыгыз белән дә саубуллашам. Әгәр дә инде ниндидер авыр сүзләр булган икән, сез моны һичшиксез өйрәнегез. Бәлки үзегез өчен яңа сүзләр дә ачкансыздыр. Һәм инде Гомәр Бәшировның, Гомәр аганың матур текстын да ишеткәнсездер дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз. Татарча диктант дөньякүләм белем тикшерү акциясе ахырына якынлашты. Өч өлеш, өч диктант. Татарстан Республикасы, Россия Федерациясе төбәкләре һәм чит илләр. Бүген студиягә килгән кунаклар белән берлектә һәр теләгән кеше онлайн форматта татарча диктант язып карый алды. Язылган диктантларны кая җибәрергә тулы мәгълүмат диктант нокта татар сайтында эшләрне бүгеннән тикшерә башлаячаклар. Татарча диктантны э, филологлар, профессорлар, филология фәннәре докторлары тикшерәчәк. Нәтиҗәләр 30 көн дәвамында билгеле булачак. Әлеге сайтка кереп нәтиҗәләрне карарга онытмагыз. Бүгенгә шулар, мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән саубуллашам.